Сәлеметсез, хөрмәтле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандағы вәкиліге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясы қанатында чыгып килүче ихлас тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүгенге чыгарылышыбыз бигрәк тә үзенчәлекле, чөнки ул зур бәйрәмгә багышланган, ул да булса Уфада узучы китап бәйрәме. Иргун Николаева Наталья из Чуваши, из Чебоксар и солнечные Чуваши приехали посетить ваш китап-байрам. Привезли свою книжную продукцию, которая очень интересна, я понимаю, вашим жителям, гостям столицы, потому что мы приезжаем не в первый раз, уже второй, и привезли побольше книг, потому что в прошлый раз у нас все разобрали, можно сказать так. Такие мероприятия нужно проводить, они очень интересны, потому что встречаются многие регионы, делятся своим опытом, практикой. Находят для себя что-то новое в издании книг, как преподнести читателю. В общем, очень много интересного, можем поделиться между регионами, они у нас берут, мы у них берем, как бы опыт. Набираемся опыта, помогаем друг другу в сотрудничестве. Бір китап мен кішіні бәхітлі ете алады татар халық мәкәлі. Бұшынлапта шулай мекен. Біз тапшыру дауымында бүгін шушы сұрауға да жауап табырға тырышырбыз. Біздің білен болығыз. Білесің, китап ол бит, әр бір китапның аның өз юнәліші бар. Мәселен, әдәби китап енді ол шулай ұқ. Күңілі байытса, аның кішінің рухи дүниесін байытса, фәнни китаплар, ол өзіңнің үлкен қараған фәнни китаплар, олар шушы үлкеде сенің дүнияға қарашыңны өзгертелер, я болмаса кеңейтелер. Шеге мен айтмас едім, біргіне китап кішіні бәхетлі ете деп. Шулай әдеби әсер өзінше бәхетлі ете, фәнни әсер өзінше бәхетлі ете. Шулай болғаштан маға бір түрлігінен жауап беріп те болмай. Мен китаплар оқырға яратам. Менің үйде бик зор библиотекам бар, онда мыңнан артық китап. Балалар, бәлки балалар китапларын оқыр үшін вақыт әзірек те қала тұрғандыр. Ләкин мен бал, чөнки менің ынық бар. Ынық болғаштан мен ынық үшін китап алам. Һәм инде ынықка китапларын оқимын. Біз көптен түгел генә Ғабдулла Тоқайның Шүрәле китабын алып, татар тілендә һәм рус тілендә ике тілдә ул. Аны оқыдық бергәләп. Шондан соң инде рус тіліндегісін де әлбәттә балалар үшін шыққан китапларын оқырға вақыт табырға керек, ләкин аңа әзірек қала. Мен көбірек бұрынғы әдебиетке қараған китапларын оқырға тырышам инде, әлбәттә. Біріншіден, шындап та китап кішіні бәхетлі ете деген бұл сөздер білән мен келісем. Мен өзім китап мәдениетində, китап культурасында формалашқан, өскен, тәрбиеленген. Һәм китаптан башка үземнең тормышымны, яшәешемне күз алдына китермәгән буын вакиле. Мен бер үзем генә андый дип уйламыйм, ә без шундый буын булып үстек. Һәм бүгенге көндә дә үземнең иҗтимагый гаиләм дигәндә, мәс социум, минем тирәлектәге социум. Ул нигездә менә шундый кешеләрдән тора. Юлган инде китап алыр идем, үзем белән инде китап алыр идем дигәндә, ул шул кадәр кәйфкә бәйле. Мин шигырь алырга мөмкинмен. Мин гомумән уйламас өчен берәр детектив алырга мөмкинмен. Мин алырга мөмкинмен бер китапка кайта-кайта әйләнеп кайткан, бишәр унар тапкыр укыган авторларымны алырга мөмкинмен. Бу очракта мен индивидуаль нәкъ менә шушы китапны мен гомерем буена үзем белән йөртәм дип әйтә алмыйм, чөнки мен бик күп китаплар белән йөрим. Ә монда санап тору кыендыр аны. Ләкин без китап бәйрәмендә катнашабыз икән, аны үткәрәбез икән, димәк безнең тере шагыйрьләр, тере язучылар үзләренең иҗат, бүген кичә иҗат ителгән җимешләрен чыгарырга тиешләр. Һәм тыңлаучыларга, укучылар шул нигездә китапка ниндидер үзләренең индивидуаль мөнәсәбәтләрен белдереп, үзләренә кирәген эзләп табырга тиешләр. Бу шундый әйтергә яраса, бердән рекламный ход дип уйлыйм мин, әйме? Икенчедән автор бит үзенең укучысы белән кайдадыр очрашырга тиеш. Бу менә бу бәйрәм авторларга шундый очрашу мөмкинлеге бирә. Автор һәм укучы. Автор һәм китап. Китап һәм укучы. Шул күзлектән миңа калса
керекли файдалы бейрамнар дән деп уңышлы башлангыч дәвам итсен дип әйтергә булады. Бер китап 1000 кешене бәхетле итә ала. Чынлап та бу шулай, чөнки китап кемнең кулына эләге, шул аңардан үзенә белем туплый. Китап укыган саен кешенең күңеле яктыра, кешенең күңеле үсә һәм бөтен кешегә дә китап белән дус булырга телим. Интернет челтәре, китап укуны, газет, журнал укуны күпмедер күләмдә алыштырса да, әле китап укучылар күп. Мин уйлыйм, киләчәктә дә китап кеше белән бергә булыр. Китапны кулга алып уку, ул бөтенләй икенче хисләр, икенче уйлар, рәхәтлек, ниндидер яктылык. Ул интернет уку белән чагыштырып булмый китап укуны. Үземне кайдадыр бер үземне җибәрсәләр, мин үзем белән әлбәттә иң башта Коръан китабы алырым. Мин китап нәшриятендә, Уфадагы китап нәшриятендә татар секторын җитәклим бүгенге көндә. Бу елны без Камил Фазлыйның «Шөкүрдәшеп яшибез» дигән китабын чыгардык. Ул әзер. Әлеге көндә Фатих Сайфранның «Йөрәк колы» дигән китабы чыгып килә. Ул шигырьләр җыентыгы. Һәм шулай ук Суфиан Паварисовның 100 яшьлек юбилеена багышланган «Матур хатирәләр» китабы өстендә эшлибез. Уфада узучы вакыйгага Бакалы районыннан махсус килүче китапханачылар Татарстан һәм Башкортстан республикаларының атказанган фән эшлеклесе, Башкортстанның халык язучысы, Россия язучылар берлеге әгъзасы Бөек Ватан сугышында катнашкан Суфиан Паварисовның иҗатына мөкиббен. Без инде бүгенге бәйрәмгә Бакалы районы үзәкләштерелгән китапханәчеләр системасы, менә мин үзем Катай авылы китапханәсендә эшлим. Коллектив белән беренче кеше шушы улы бәйрәмгә килдек. Безне алып килү шакырларына, алып килгәннәргә инде рәхмәт белдерәсе килә. Суфиан Паварисовка тукталганда ул башкорт татар әдәбиятенә бик күп хезмәт куйган шәхес, Башкорт дәүләт университетында күп еллар эшләгән, аның инде бигрәк тә укучылар өчен менә Галимҗан Ибраһимовка багышланган Пәйгамбәр таңы исемле повесе, романы шул хәтле зур әһәмияткә ия, аны укучылар бик яратып укыйлар. Безнең менә китапханәгә мәктәп якын, мәктәп укучылары күп мөрәҗәгать итә, алар белән төрле кичәләр үткәрелә. Авыл халкы да укымый дип әйтеп булмый, китапны яратып укыйлар. Бигрәк тә татар әдәбиятын сорыйлар инде менә Зифа Кадырованың китапларын бик теләп укыдылар. Шулай ук Галимҗан Ибраһимовның китаплары укыла. Муса Җәлилнеке, Габдулла Тукай китаплары да укылмый дип әйтеп булмый укыла. Китап бүгенге көндә үз көчен ныграк көннән-көн үз көчен ала, китап укучылар көннән-көн арта диясем килә. Уфа Нур татар дәүләт театры актрисасы, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисткасы Резда Фәхрулина китап укырга, яттан шигырьләр сөйләргә ярата. Безгә дә иң якын күргән шигырен укып үтте. Кулга кул тотышып икәү бергә, текә ярдан карга сикердек. Сырынтылар сарган яр турында уйламаган монда мин элек. Киртләш, киртләш, сырынтылар сарган, аппак киртләр сарган түбәнгә. Бөек ярдан сикердек тә менә. Кирип баттык карга. Тирәнгә. Ах, тирәнгә киттек. Бик тирәнгә. Кулларымны җибәр, кулымны. Кулларымны алган кулларымда жылытасы башка куллар бар. Сикереп үтә алмас бөек ярлар, кешеп чыга алмас сулар бар. Нинди рәхәт. Ышыш тәмен тою. Күңел кашу. Кышым яралы. Ник күрсәттең миңа кертләр күмгән? Сырынтылар сорган ярларны. Аппа карлар, текә бөек ярлар, сикерүе жиңел түбәнгә, җитәкләшеп, икәү сикердек тә, берәм-берәм, нишек, менәргә. Китап бәйрәме илебезнең төрле төбәкләреннән килгән нәшрият үзәкләрен берләштерде. Араларында Казан кунаклары да бар иде. Без Казаннан килдек. Үзебез Салават күпере журналы редакциясеннән һәм шулай ук Сабантуй журналы редакциясеннән Тат медиа
агентлыгының біз филиаллары. Һәм китаплар чыгару белән дә шөгыльләнәбез, чөнки журналларда чыккан әкиятләр, язмалар безнең кызыклы дөнья турындагы язмалар, дөньяви белемнәрне арттыру буенча язмалар, алар китап булып чыгаруны сорап торалар инде. Укучыларыбыз да шуны сорый. Шуңа күрә без инде журнал чыгару белән дә шөгыльләнмибез, китаплар да чыгарабыз. Бүгенге көндә балалар өчен әкиятләр, юл йөрү кагыйдәләре, төрле милләтләр турындагы китапларыбыз чыкты һәм шундый яратып кабул итәләр. Тагын укытучылар кулланылырлык башлангыч сыйныфларда Әлиф ба, Күңелле Әлиф ба. Ул инде безнең институт белән берлектә эшләнә, алар белән киңәшләшеп, һәм постерлар, заманча постерлар, киләчәктә инде комикслар чыгаруны күздә тотабыз. Шундый бүгенге көндә ул редакция эше, гади редакция эше генә булып калмый, YouTube каналда да эш бара безнең. Видео проектларда алып барабыз, китаплар чыгару әйткәнемчә һәм журналның язма варианты, басма варианты инде. Интернет сайтыбызда эшләп килә, шундый мультимедия басма булып хезмәт итәбез инде без. Татар телендә укырга теләүчеләр бар, ләкин инде саны кимий аның кызганычка каршы, чөнки рус теленә, башка телләргә күчеп баралар дигән мөмкин. Ләкин укыган бала ул укырга яраткан бала укый. Һәм безнең китапларның сатуы начар димәс идем, яшь үсмерләр өчен аталган укытучылар кушу белән дә һәм гомумән менә балаларның тарих белән кызыксынуы, шушы тарихны укыйсылары килүе, үзенең милләт тарихын тарихи темага безнең комикслар чыгарга да тәрде, шушындый форматта да укырга яраталар. Һәм китаплар чыгып торуы, тагын менә язучыларның да бит әле үзләренең язгач укыр дигән өмет булырга тиеш, минем әсәремне укырлар, белерләр дип балалар, әйтәсе килгән фикеремне ишетерләр дип. Ул уңайдан безнең инде конкурслар оештырылу да республикада Татарстанда. Әдәби конкурслар бик күбәйеп китте безнең яшәеп, телләрне үстерү комиссиясе менә президент каршындагы, рәис каршында дип. Ул шушы комиссияның ярдәме белән конкурслар оештырыла һәм язучылар активлашты. Язучы активлашкач безнең тәкъдим ителә торган китаплар саны артты. Заманча китаплар һәм заман авторларының язганын балаларга минемчә шулай ук кызык булыр. Тарихи әсәрләр белән беррәттән дип уйлыйм. Шулай ук яшь үсмерләр әкиятләр укырга ярата, халык әкиятләрен. Бу каян килә, анда шул ук тарих бар, ниндидер символлар, кодлар һәм балалар үзләренә ниндидер тарихи белем алалар шулай ук китаплардан. Шул якта юнәлештә үсеш бар дип уйлыйм. Бүгенге көндә чыннан да комикс жанры ул бик популярлашып килә, чөнки кешеләр хәзер информационный шундый күп агым килә инде укучыларга да, гомумән олы яшьтәге кешеләргә дә, мәктәп яшендәге балаларга да һәм бу шундый сорау тудыра безнең комикс жанрының үсешен. Шуңа да без редакциядә әле менә бүген генә дә сорап киттеләр бездән килеп, комикс китаплары бармы дип, безгә бик кирәк, балаларыбыз үсә дип, шундый форматны укыйсылары килә дип. Һәм чыннан да без редакциядә бу киңәшләрне, сорауны тәкъдимнәрне исәпкә алып, менә Әбу Галисин әсәрен дә чыгара башладык. Моңа хәтле Казан ханлыгы белән бәйле әсәр чыкты безнең. Һәм ел ахырында без аны Алла бирса китап итереп чыгарга телибез. Безнең идея авторы да менә Зилия Файзуллина безнең баш мөхәррирбез һәм ул үзе шушы куратор булып тора проектларның замана балаларының нәрсә теләгәннәрен аңлый. Һәм шуннан да балалар бит инде алар бүгенге көндә интернетта тиз генә теге сурәт формасына да кабул итәргә күнегәләр информация мәгълүматны. Менә шуңа күрә мондый форматында үсүе кирәктер инде ул бүгенге көн таләбе булып. Иң яхшы китапны укыганда да бераз ял кирәк. Сез шуның белән килешәсезме? Шуңа күрә без дә бераз паузага тукталып алыйк. Безнең белән калыгыз. Озакламый кайтабыз. Әдәбият язуга, бастыруга күп көч салучылар да бар иде китап бәйрәмендә. Уфада, Мәскәүдә китаплар чыгардым. Шуннан соң техникумда эшли башлагач, укучыларга учебный пособие кирәген белдем. Шуннан соң Санкт-Петербургта мына минем 4 учебный пособие чыгардылар 2 ел эчендә. Арасында 2 ел арасында шул кадәр мине эшне зурка зурладылар. Бүтән тормышым шул китап язу, эште и балаларга ярдәм итү. Быел мен Алла бирса чыгарам, шушы биографический китап Алла бирса чыгачак. Ул атала жизнь, творчестве
и путешествиях. Онда мин әне турында язам, әнеем әти үлгеш шығыр язған арабша, шушы арабша язған шығырларыны хәзір татаршаға көшерділер. Шушы язу турында, әшлеу турында минем уңғанлық бүтінісі әне әтидән. Башқұртстан Язушылар Бірлігінің Татар Язушылары Бірләшмәсі жетекшісі Руслан Сүлейманов шараға қарата ой-фикірләрі һәм киләчәккә эш планнары белән бүлеште. Нигездә китап бәйрәме Уфада икенче мәртәбә үткәрелә һәм бу үзенә күрә бер традицияга әверелгән инде. Иң беренче чиратта бу Язучылар союзы председателе Айгиз Гизатович тарафыннан уйланып табылган һәм безнең әйтик башлыгыбыз Радий Фаритович улының нигездә шушы идеяны хуплау нәтиҗәсендә барлыкка килгән бәйрәмнәрнең берсе һәм ул елдан ел шулай кабатлана. Иң беренче аның теге китап Гали Җанап китапка зур игътибар бирүе белән кызыклы. Икенчедән монда инде әлбәттә язучылар, Башкортстан язучылары, татар, башкорт, урыс, аннан соң шушы бәйрәм менә ул Башкортстан ишендәге язучыларына түгел, ә башка безнең Россия Федерациясының башка өлкәләрдән язучыларны үзләренә җәлеп итә. Елдан-ел кунаклар ешрак килә. Аннан соң әйтик, бездә төрле китап нәшриятләре бар. Әнә шушы нәшриятләрне кешеләргә, халыкка тәкъдим итү чарасы буларак бу китап бәйрәменең әһәмияте бик зур. Монда инде әлбәттә алар бер үзара аралашалар язучылар, аннан соң нәшриятләр үзара аралашалар. Һәм дидер әйтик, эшлекле үзенчәлекле әңгәмәләр барлыкка килә, киләчәккә планнар. Менә бу китап бәйрәме быел нәрсәсе белән үзенчәлекле, үткән елны ул нинди рәвештә теге беренче мәртәбә бит инде, ә икенче мәртәбә менә бу китап бәйрәме чараларында әйтик, безнең Россия Федерациясының төп күп өлкәләренә язучылар килгән һәм бу Россия Федерациясы язучыларының пленумы булачак. Программада китап бәйрәмендә китапларга, язучыларга зур игътибар бирелә. Һәм шуның белән әһәмиятле дә шушы китап бәйрәме. Әлбәттә, бу киләчәктә дә традиция бүген һәм иртәгә генә булмасын, әйме, беренче ел, икенче ел, аның өченче елда, дүртенче елда зур бер традицияга әйләнсен. Без инде күбрәк Казанга юз тотып яшибез. Татарлар бит инде безне Казан гына түгел, ә менә Уфада үзенә татарларны төрле өлкәләрдән шулай китерсен, җәлеп итсен инде чаралар белән. Менә шушы Роберт Мендулин һәм Әмирхан Еники премиялары турында үткән елны тәкъдим кертелгән, әлеге вакытта менә шушы әйтик, премияны финанслау, аның положениесен раслау турында эш бара дип әйтәсем килә. Кызыл таң гәзитенең баш мөхәррире Фаил Фатхетдиновка татар әдәбияты әсәрләрен башка телләргә тәрҗемә итү һәм чит телдәге популяр әсәрләрне татарчага тәрҗемәләштереп китап бастыру кирәкме дигән сорау бирдек. Шуннан да әдәбиятны әгәр дә үзеңнең халкыңны башка милләткә танытам дисәң, классик әсәрләрне чит телләргә тәрҗемә итәргә кирәк. Татар телендәге классик әсәрләрне инглиз теленә, француз теленә һәм башка телләргә тәрҗемә итү ул кирәк дип уйлыйм мин. Шулай татар теленә чит ил классикларының гына әсәрләрен тәрҗемә итү ул шушы халыкны, аның әдәбиятын, аның мәдәниятен безнең халык арасында ул таратыр иде. Тәрҗемә итү ул бит бу дөньяда яшәгән халыкларның бер-берсе белән беренчедән таныту да, аның мәдәниятен өйрәнү дә дигән сүз. Әлбәттә кирәк. Шурада китап сөючеләр белән бераз аралашып алдык. Бу бик сирәк китап, безнең уртак тарихыбыз. Түрек телләре бит инде безнең уртак тарихыбыз. Юсуф Баласагуни и кызыма Шүрәле, оныгыма Шүрәле китабы алдым. Без туганнан бирле татарча сөйләшәбез өйдә. Шигырьләр ятлатабыз, җырлар ятлатабыз, ул бик ярата. Һәм башка оныкларым да, туганнарымның балалары да тырышалар татарча сөйләшергә. Китап бәйрәме олы һәм урта буынны гына түгел, балаларны да үзенә җәлеп иткән. Мин укырга китапны яратам. Мин Тукай әкиятләрне укыйм. И туган тел, и матур тел, әткәмен кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белде. Син туган тел,
Уқылы бітмеген китап, яшәлі бітмеген ғымыр деген татар халық мәкәлде бар әлі ол. Инде китапларыбыз, башлаған китапларыбыз уқылып бітіп тұрсын. Ғымырларыбыз тулы қанлы, рәхәт болсын. Шулай итеп, хөрмәтле тамашашыларыбыз, китап бәйрәменә зур шундай шараға бағышланған тапшыруыбыз азағына да яқынлашты. Китаплы болыйық, китап білән бірге болыйық. Хәйірлі кешелер сізге. Үшірашқанға қадар сау болығыз.